Исәннәрмесез, саулармысыз? Урамда жәй-жәйге хит-парад, жәйге кәйеф, жәйге яңалыклар, жәй. Бу сүзне 1000 тапкыр кабатлыйсы килә, жәйне сузасы килә. Ләкин аның көннәре санаулы. Шуңа күрә әйдәгез, дуслар, жәйнең һәрбер көнен истә кала торган итеп үткәрик. Без дип әйтүем ул, сез телевизор караучылар, мин Гөлнар Сәфәрова һәм бу атнаның иң популяр 15 җырчысы. Башлыйк. Башларбыз біз өр-яңа клип премьерадан. Хәтерләсәгез, узган тапшыруларның берсендә мин инде әлеге клип турында бераз сөйләп киткән идем. Ленар Сәйфиев өр-яңа образда. Ул манекен. Аны гашык иттергән кыз да күрше кибет манекены. Алар көне буе бер-берсенә карашып торалар да, кич җиткәч, бүтән кешеләр өйләренә кайтып таралышкач, менә нәрсә булганын хәзер үзегез күрерсез. 15-нче позиция. Сиңа бик ярак, син миңа бик кирәк. Нур булып, җыр булып, үреләм җаныңа. Бер күсәм танырмын, бар бер табармын. Елларны иярләп, ашып кил яныма. Гомер җитсен сине таныр өчен, гомер җитсен сине табыр өчен. Көтәрмен мин гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, ярату ярында. Иркәләп назларымын, җыр итеп язармын. Вәгъдә бирсәң әгәр, бергә калырга. Көннәр җитсен сине язар өчен, төннәр җитсен сине назлар өчен. Яратырмын гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, һәр сулыш алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, клип артыннан клип. Хит-парадның 14-нче урынында да премьера. Әйтергә кирәк, кыйммәтле клип. Төшерүчеләр сүзләренчә, аның бәясе гадәти клипларныкыннан 3 тапкырга артыграк. Гадәти клипның хакы 40-50 мең торса, менә шуннан санагыз.
Клип дим дә клип дим. Кемнеке диярсез сез? Айрат Сафинныкы. Татар эстрадасында яңа исем. Мәскәү егетем, аның продюсеры танылган җырчы, диджей, шоумен Радик Яруллин. Баксаң алар кичкенә вакытларыннан бергә Айтай ансамблендә җырлап үскәннәр. Ә менә хәзер Радик үзенең дустын татар эстрадасына алып килергә уйлаган. Һәм Айрат Сафинның клибында да төп рольне нәкъ менә диджей Радик үзе башкара. Әйдәгез, карап китик. Yaşa jirde jır kolları, jırın unutulmasın. Jırılanmagan jırın balı, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kolları, izlerin sığınmasın. Kılğanı ve mellerin ışın, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kolları, izlerin sığınmasın. Kılğanı ve mellerin ışın, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde nurun kalsın, ul nur tınıklanmasın. Nursuz ötken ömür için hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldarıp izlerin sığınmasın. Kılğanı ve mellerin ışın hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın. Kılğanı mellerin ışın hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde ismin kalsın, ismin ölümsüz olsun. Senin kalgan buğunlarga yanışım ayak bulsun. Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın. Kılğanı ve mellerin ışın hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın. Kılğanı mellerin ışın hükünürlük bulmasın. Hükünürlük bulmasın. Hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın. Kılğan hemelerin için hükünürlük bulmasın. Продюсер булдым дип диджей Радик үзенең җырлавын һич тә ташларга җыенмый. Ул барысына да өлгерәчәкмен ди. Һәм инде көзгә ул безне Алла бирсә үзенең 7нче музыкаль альбомы белән сөендерергә җыена. Аңа уңышлар теләп хит-парадтагы чираттагы җырчы Эльмира Сөләймановага күчик. Эльмира исә моннан 10 ел элек башкарылган җырларын терелтү белән мәшгуль.
Ул вакытларда бер кемгә дә таныш булмаган Эльмира хәзер элеккеге җырларын яңартып, аларга яңа сулыш өрдертеп, алардан хит ясарга хыяллана. Алла кушса, ишетербез. Әлегә әйдәгез барыбызга таныш җырын тыңлыйк. Сиңа дигән олы хисләр нигәдер таныкланды, диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сиңа дигән олы хисләр нигәдер таныкланды, диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сөем диме кирәк түгел, төсе уңган сөюең, нигә кирәк азапларны, бәхет бит улы диюең. Сөем диме кирәк түгел, төсе уңган сөюең, нигә кирәк азапларны, бәхет бит улы диюең. Вакыт бара, еллар үзенекен ала. Кайчандыр егет исемен горур йөрткән Казан егетләре дә инде хәзер ирләргә әйләнде. Дебер-шатыр егетләре дә үсте. Һәм эссе төркеме егетләре дә 30-га якынлаша. Дөресрәге Нияз Валиев инде 30-ны тутырды. Әмма Айрат Ильясов әле узган атнада гына үзенең 27 яшьлеген билгеләп үтте. Туган көнендә артистлардан Нияз Валиев, Марат Мухин, Раяз Фасыйхов булганнар. Хәзер исә Нияз белән Айрат яңа җырлар яздыру өстендә эшлиләр. Ә без әлегә яздырылганнары белән канәгать булып торыйк. Студент 12-нче позиция. Безне карлар туктатмады, әгәр кызлар чакырса. Алны-ялны белми идек, нигә җәяү кайта идек. Юлга акча калмаса, юлга акча калмаса, ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әниләргә бүген көтмә, дустымда кунам дидек. Өйгә арып кайта идек, күздә йомый әйтә идек. Имеш дәрес өйрәндек, имеш дәрес өйрәндек. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бар дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бар дөньяның тәмен белеп. Хит-парадның 11-нче урында шулай ук дуэт. Биредә Әлфинә Әзгамова белән Илдар Әхмәтов. Беләсезме, Әлфинә Әзгамованы хәзер җырчы дип кенә түгел, ә өлешчә продюсер дип тә атап була. Хәтерләсәгез, әле күптән түгел генә татар эстрадасында яңа исем барлыкка килде. Индива. Ул Чаллыдан. Аңа барлык җырларны Әлфинә апаның улы Илмир яза икән. Ә менә шул җырларны ничек җырлыйсың, ничек отышлырак итәсен, Индивага Әлфинә Әзгамова әйтеп тора икән. Җыр өлкәсендә ул миңа, мин аңа булышам дип сөйли Әлфинә апа үзе. Инде сүзне үзенә бирик. Кеше гомерен җырга тиңлимен, аның була озын кыскасы. Бер кем шуңа бәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы.
Әркім шуңа бәя бирәлми бит, юқтыр аның үлчәм қысасы. Әйгілерлер шәшәк гомерләр, битмирендең икән бер генә. Эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгән белгәнә. Әйгілерлер шәшәк гомерләр, битмирендең икән бер генә. Эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Барлыгымдыр җырлыгымдырмын, барсыз ни булам икән. Ялгызның бит моңы күбрәк, сагышлымың шушымы икән. Ялгызның бит моңы күбрәк, сагышлымың шушымы икән. Әйгілерлер шәшәк гомерләр, битмирендең икән бер генә. Эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Әйгілерлер шәшәк гомерләр, битмирендең икән бер генә. Эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Хит-парадның беренче унлыгын Аиша башлап җибәрер. Инде беләсездер, җырчының чын исеме Илсия. Татар эстрадасында бер Илсия Бадретдинова булганга, ул үзенә псевдоним алырга булган. Тагын бер кызыклы факт. Аиша Илсиянең бер туган апа-сеңелләре барысы да татар эстрадасында. Рафина Гыниуллина җырчы, Сәрвиназ җырчы, Гөлсу белән Люсиясе биючеләр. 5 кыз, 5 артист, 5 шибәркәй. Һәм шуларның берсе бүген хит-парадта. Балдан да татлырак, сүзләреңдә мин тыңламыйм. Аңла зинһар өчен, мин сине ярата алмыйм. Ачуланып миңа карама, йөрәге юк диеп уйлама. Офыкларга оча бит күңел, мин яратам тик сине түгел. Ачуланып миңа карама, йөрәге юк диеп уйлама. Офыкларга оча бит күңел, мин яратам тик сине түгел. Алтын көмешләргә күмсәңдә барыр юлларым. Үпкәләмә синең хакта түгел бит уйларым. Ачуланып миңа карама, йөрәге юк диеп уйлама. Офыкларга оча бит күңел, мин яратам тик сине түгел. Ачуланып миңа карама, йөрәге юк диеп уйлама. Офыкларга оча бит күңел, мин яратам тик сине түгел. Хит-парадта Илдар Хакимов үткәннәрдә яши, ә чынлыкта исә бары киләчәк белән. Бүген булмаса иртәгә Хакимовлар гаиләсе ишәергә тора. Ләкин кем туасын Хакимовлар гаиләсе сер итеп саклый. Хәзергә исә Гүзәл белән Илдар Сабыйга исем сайлау белән мәшгуль. Әгәр дә сезнең берәр кызыклы вариантларыгыз булса, urazova.ru сайтына кирип язып калдыра аласыз. Ә без Илдарның җырына күчик. Үткәнемә кайтам синең янга, моңсу күзләреңә
тә көтмим сагынырга һәм рөхсәт тә көтмим сагынырга сагынам да сине эзләп кайтып китәм кабат үткәннәргә бүгенемдә сине табар өчен үткән кире кайтмый дисәләр дә Альбина Панаевның да җырчыгына дип әйтеп булмый. Без аны хәзер автор башкаручылар исемлегенә кертә алабыз. Ни өчен дигәндә Альбина күпчелек җырларын үзе иҗат итә икән. Озын-озак юлларга чыгып киткәч, башка уйлар килә. Көй туа дип сөйли Альбина үзе. Менә шулай кайта, яздыра, яза һәм хит әзер. Синең мәхәббәтең 8нче урын. Синең белән генә шуны иркендер я синең белән иркен сулый мин янәшәнедән генә атлап барыр өчен туры юллар гына сайлый мин синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә син булмасаң янда шуны дуймың су миңа син булмасаң белмим нишләргә синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә син булмасаң янда шуны дуймың су миңа син булмасаң белмим нишләргә Нинди бәхет синең яннарыңда булу сизелми дә вакыт узганы күренми дә синең белән күзләр җитеп җилләр белән яфрак тузганы синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә син булмасаң янда шуны дуймың су миңа син булмасаң белмим нишләргә Ришат Фәзлиәхмәтов кайда нишли соравына да җавап табый. Ул хәзерге вакытта Пермьдә гастрольләрдә, ә инде әйләнеп кайтуга туган авылына юл тотарга җыена. Авылы дигәннән аның туган ягы Мари Республикасы Бәрәңге районы Назарбаш авылыннан чыккан җырчылар да шактый. Казан егетләре төркеменнән Артур, Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар. Хәзер исә бу авылдан чыккан танылган шәхесләр исемлеген Ришат Фәзлиәхмәтов та тулыландырып тора. Хит-парадта ул 7нче. Яннарымда ярый син бар Диңа канат куйышы Шиңәм дигән гөлләремә Сулар сибеп торышы Әле ярый син очрадың Яшьлегем таңын арында Балбалын булып сайрарга Күңелем талларында Күңелем таңнарында Әле ярый син очрадың Яшьлегем таңын арында Балбалын булып сайрарга Күңелем талларында Күңелем талларында Миңа җиңел яшәүләре син булсаң янарымда Түбәндәге баш ямин тезләнеп алларыңда Әле ярый син очрадың яшьлегем таңын арында Балбалын булып сайрарга Күңелем талларында Күңелем таңнарында Әле ярый син очрадың яшьлегем таңын арында Балбалын булып сайрарга
Ришат әле туган авылына кайтырга гына җыена. Илдар Әхмәтовның авылдан килгәне дә юк. Ничә сорасаң, ул я пешәндә, я җиләктә, я бәрәңгедә, я бакчада. Илдар Әхмәтовның туган ягы Тукай районы Буйырган авылына зур сәламнәр җибәреп, алар хөрмәтенә Илдарның җырын яңгыратыйк. Бәлки бераз тынычланыр иде, соң булса да мине аңласаң, сайлар идем бары сине генә, үткәннәргә юлыны таба алсаң, каян гына табыйм yanına tabi davalarım, her birimiz gelenigen kungeligen, seni anlay bilmegenmişim, bu kelerge ağladı ömürge, seni anlay bilmegenmişim, ağladı ömürge, ömürge. Birinchi beşlik яңа җырчы Динә Вәлиева кулында. Динәнең яңалыкларына күчкәнче, кем соң ул? Татар эстрадасында ничек пәйда булды сорауларына җавап бирик. Динә Нишкәбил конкурсында катнашып йөргәндә, танылган композитор Оскар Усманов белән танышып киткән. Һәм нәкъ менә ул аны татар эстрадасына алып кергәндә. Динә кияүдә 8 яшьлек уллары бар, үзе төзелеш бизнесында эшли. Тиздән ул безгә үзенең өр-яңа Сакла дип исемләнгән җырын тәкъдим итәргә җыена. Менә шундый Динә Вәлиева. Мәхәббәт излегенедә канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәрмен яныңа мәхәббәт излегенедә. Алина Бәширов белән инде таныштырып торасы юк. Шуңа туп-туры аның яңалыкларына күчик. Кыз күптән түгел генә үзенең циркка барып кайтуы турында озаклап сөйләде. Баксаң, Алинаның инде 3нче сыйныфтан бирле циркка барганы булмаган икән. Иң ошаганы вальс биюче Көнгүрә булды дип сабыйларча шатлана ул.
Алина bu атнада плюс 2 урын үскә күтәрелүенә дә шулай куанырмы икән. Яратмыйм китәм дигән бу ялгызымны калдырып, битләремнән бер үбеп ал, битләремнән бер үбеп ал, соңгысы дигәне була. Үпкәләмин ал, үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә, сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Үпкәләмин ал, үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә, сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Күрәсем дә килми дип әйт, еласам да ялындыр. Телефоның юри алма, телефоның юри алма, сагындыр син сагындыр. Үпкәләмин ал, үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә, сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Үпкәләмин ал, үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә, сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Беренче эшлек. Лидер җырчылар исемлеген бу атнада Ләйсән Гыймаева башлап җибәрә. Яраткан башкаручыгыздан яңа концерт программасы көтегез. Концертның инде датасы да билгеле. 20 ноябрь. Программада нәрсәләр буласын, кемнәр җырлыйсын, Ләйсән әлегә төгәл генә әйтә алмый. Әмма дә ләкин концертта инде ничә еллардан бирле бер нәрсә үзгәрешсез. Ул хөрмәтле ва гыйззәтле алып баручы Булат Бәйрәмов. Бармый калмагыз. Бу дөньяда инде синең кебек беркемне дә ярата алмам бүтән. Сүтә гомер йомгагымны, бергә йөргән сукмаклардан үтән. Аерылды юллар кем гаепле, әллә инде язмыш үземе. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әллә инде яклар сүземе. Эзләп йөрим таныш болыннардан, бергә яккан учак урыннарын. Йөрәгемдә дерли учак булып, син кабызган сөю сөйгән ярым. Аерылды юллар кем гаепле, әллә инде язмыш үземе. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әллә инде яклар сүземе. 14 августтан 21-нә кадәр Мөнир Ахмаевны эзләмәгез, таптырмагыз һәм аңа шылтыратмагыз. Ул законлы ялда. Төркиядә тән кыздырачак. Баксаң, егетнең 2003 елдан бирле диңгез, 2008дән җүнле ялда күргәне юк икән. Ялга хәтта кем белән барачагын да әйтә алам. Хатыны белән. Син генә, хыялым күгендә, син генә, бер генә бирмим һичкемгә. Шит ятлар, аралар, ышанма сүзләргә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас
Kızlar biyimiz, hey! Al, nefis көңіліңе сал, менің тексіңа деген ихлас кейслерім. Қал, сүйі деңгізінде қал, күтті бізді ұфықта бақыт күнәрі. Ал, нефис көңіліңе сал, менің тексіңа деген ихлас кейслерім. Қал, сүйі деңгізінде қал, күтті бізді ұфықта бақыт күнәрі. Қал, сүйі деңгізінде қал, күтті бізді ұфықта бақыт күнәрі. Музыкаль олимпның иң югары ноктасы беренче урында Эльмира Нагыймова. Аның гомер үтеп бара дип исемләнгән җыры бу атнада абсолют хит исеменә лаек. Гомумән Эльмира дип җан атучылар күп. Һәм моның шулай икәнлеген аның шәхси сайтында язып калдырылган фикерләр дәлилләп тора. Эльмира, без сине яратабыз. Эльмира, син искиткеч. Эльмира, син матур җырлыйсың да, шибәр дә. Безнең якларга да килеп чык әле ише язулар белән изгән баскан. Нәрсә дип әйтим? Бу популярлык беренче урын. Бәхет дигән тирән күлнең суларны шәриден, синең белән шул күлләрдә аккыш булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма, сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма, сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер юлы кабатланмый, узган гомер кайтмый юл. Кадрене белеп яшик җаным, һәр минутының бергә вакыты. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма, сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма, сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. 15 урынны да карап тикшереп чыктык, җырчыларның позицияләрен дә билгеләдек. Инде мин Гөлназ Сәфәрова бүгенгә үз миссиямны үтәп, сезнең белән сау булаша алам. Исән-имин булыгыз, күрешербез.